Зей сәхнәсендә Мәскәү артистлары 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме кичендә күпләр үз иткән уйнагыз гармуннар тапшыру алып баручылары Анастасия һәм Захар Заволокиннар җитәкчелегендәге Частушка ансамбле чыгыш ясады. Зейнең 370 еллык уңаеннан район хакимияте тарафыннан чакырылган кунаклар 2 көн дәвамында уйнагыз гармуннарның чираттагы тапшыруын төшерделәр. Республика шәһәр районнары Россия төбәкләреннән 100дән артык иҗат коллективлары 1 канал тапшыруына төште. Монда чакырдылар, чөнки 2нче тапкыр уже катнашам игра гармония бәйгесендә. Бу 1 тапкыр декабрьдә Новосибирскка барып төшкән идем. Бу юлы уже чакырдылар монда. Районыбызның 20дән артык ансамбль кичке концертта Заволокиннар белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. Алар арасында Аксары авылының Тау чишмәсе иҗат коллективы да бар. Анастасия һәм Захар Заволокиннарга район башлыгы Разиф Кәримов та рәхмәт сүзләрен җиткерде. Башкала кунакларына рәхмәт хаты белән кунакчыл Зей җирлегенең бүләкләрен тапшырды. Что сегодня прислушались, наше приглашение приняли и, конечно, приехали сюда в год 370-летия нашему городу, нашему Заинску. Еще раз аплодисменты на память, благодарственное письмо коллективу. Заволокиннар концерты зәйлеләр өчен бәйрәм кичендә зур бүләк булды. Олысы кешесе илһамланып Мәскәү йолдызлары чыгышын карады. Мы по телевизору сколько лет смотрим эту передачу. Передача замечательная. Эта передача, она объединяет все народы, все национальности. И поэтому и для нас, это для Заинска, это такое событие. Уйнагыз гармуннарның Зей җирлегендә төшерелгән тапшыруы 1 каналдан 8 май көнне 7 сәгать 45 минутта тәкъдим ителәчәк. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.